Нурулла хәзрәт, ассаламу алейкум. Бүген без финанс пирамидалары һәм челтәрле бизнес турында сөйләшәбез, әйме? Инде белгәнебезчә, шәригать буенча мөселман кешесенә хәләл эш белән шөгыльләнергә ярый, шушы хәләл эштән хәләл крем алырга ярый. Ә менә шушы без әйтеп киткән финанс пирамидалары һәм челтәрле бизнес хәләл санала микән? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Шуннан да әгәр дә кеше бу дөньяда яши икән, димәк аңа яшәргә ризык кирәк, акча кирәк. Шушы ризыкны алыр өчен һәм дә инде әлбәттә акча табуның төрле ысуллары бар. Без инде күз алдына китергән иң җайлы ысулы җирне казыдың да хәзинә табып алдың, шуның белән рәхәтләнеп яшисең гомер буе, эшлисе юк. Ләкин кызганча каршы бу алай түгел тормышта. Без бу акчаны ниндидер юл белән эшләп табырга тиеш булабыз. Һәм Коръәни Кәримдә дә әйтелә, бер-берегезнең малларыгызны гынахлы юл белән ашамагыз диелә. Гынахлы юл белән ашамагыз дигән сүз, димәк, ни өчен шул әйтелгән сүз шушы форматта? Чөнки без акчаны алабыз бер-беребездән. Без ниндидер хезмәт күрсәтәбез, яки нәрсәдер сатабыз кешегә, һәм инде әлбәттә җавап итеп безгә бирәләр акча. Менә шундыктан бу хезмәт күрсәтү яки нәрсәдер сату ул хәләл юл белән булырга тиеш. Монда принциплар нинди? Принциплар бик гади. Беренчедән, акчаның үзен биреп, күбрәк акча алырга ярамый. Бу атала инде риба дип. Бу усул белән акча эшләгән кеше ул хәрам юл белән эшли, һәм әлбәттә инде аның гынахы үзенә була. Әмма безнең кызганычка каршы банк системасы нәкъ менә шушы юлга корылган дип әйтик. Бар шулай ук икенче усул, бу очракта кешегә хезмәт күрсәтәсең. Ләкин хезмәт күрсәтүнең дә бар хәләл-хәрам юллары. Монысын шулай ук без беләбез. Бар һәм кешегә әйбер сатасың. Бу очракта инде әйбер сатканда шулай ук сатырга була хәләл-хәрам әйберләр. Рөхсәт ителгән, рөхсәт ителмәгән һәм рөхсәт ителгән, ителмәгән юллар белән сатырга була. Шундый юлларның берсе, мәсәлән, син хуҗа булмаган әйберне сату. Мәсәлән, син хуҗа түгел бу әйбергә. Димәк, син нәрсә сатасың? Син бер нәрсәдә сатмыйсың буласың. Синеке түгел ул. Шуның өчен дә бу очракта син сата алмыйсың, ә теге кеше бу әйберне ала алмый. Син бу әйберне сатар өчен аның хуҗасы булырга тиеш. Тулы күләмдә дип әйтик инде. Менә шулай итеп күргәнебезчә, билгеле бер кагыйдәләр шушындый бар. Бу истән-истән генә әйткәндә инде. Ә менә финанс пирамидалары һәм шулай ук челтәрле сату, аларның икесен дә бер дәрәҗәгә куеп булмый. Дәресен генә әйткәндә. Финанс пирамидасы ул инде алдауга нигезләнгән. Аның нигезе нәрсәдә? Кешедән җыясың акча, һәм дә инде шул җыйган акчаның күпсендер кире таратасың кешегә. Әмма әлбәттә инде калганы үзеңдә кала. Шуңа күрә пирамида дип атала, шулай бит инде истәге кешеләр күбрәк эшлиләр, аска әзрәк төшә. Ә менә соңыннан килгән кешеләр, шушында акча алып килгән кешеләр, алар бер нәрсә алмыйлар. Бу очракта монда бер нинди сәүдә юк. Монда бер нинди хезмәт күрсәтү юк, монда бер нәрсә юк. Бер кешедән акчаны аласың да, икенче кешегә биреп кенә утырасың. Бу финанс пирамида, шуңа бу инде бу тулысынча хәрам юл, тыелган юл белән. Һәм дөресен әйткәндә, монда пирамидаларның бер вакытта да озак дәврдә эшләгәннәре юк. Гадәттә менә бу система, хәрам система, ул озак эшли алмый. Ул бетә. Мәсәлән, сәүдә бер туктамый бара ала. Товар кайта, сатасың, товар кайта, сатасың. Ул товар әзрәк сатылырга мөмкин, күбрәк сатылырга мөмкин, әмма ул бетми. Хезмәт күрсәтү дә шулай бит. Әйтик, кемдер берәр хезмәт күрсәтә икән кешегә, ул һәр даим барып тора, чөнки кешегә кирәк ул. Менә финанс пирамидалары ул гел җимерелеп тора. Һәм әгәр дә күзәтсәгез, банкларда гел җимерелеп торалар. Гел таралып торалар. Чөнки риба үзен бетерә юкка чыгара. Ниндидер банкның лицензиясын алган дип гел ишетеп торабыз без. Менә шулай итеп, хәрам система ул эшләгән кешегә дә һәм бу системага акча керткән кешегә дә файда бирми. Ләкин челтәрле сату бераз икенче төрлерәк төзелгән. Монда инде кеше ниндидер товарны сата. Ләкин ул товарны үзе сатып алмаган ул. Ул аны кешегә тәкъдим итә, һәм кеше риза булганнан соң ул аңа каяндыр алып килеп бирә. Бер караганда бу системада гынах юк кебек. Һәм шуңа күрә кайберәүләр, кайбер галимнәр дип әйтик инде, бу системаны рөхсәт итүчеләр бар. Ләкин
бу шул ук вакытта классик сәүдә дә түгел. Товарны саткан кеше ул үзе сатып алып, аннан соң бу товарны каядыр куеп, яки анда кешегә күрсәтеп сатмый. Ул башта кеше эзли. Бу инде шаган ниндидер бер кешеләрне җәлеп итү системасына, бу товар сатуга шамаган бу. Һәм инде кеше табылганнан соң ул аны билгеле бер килешүләр белән исемнәрен язып, нитеп, әле үзенә яздырып куя. Үзе исеменә дип әйтик инде. Бу да классик сәүдәгә шамаган. Кибеткә килгәннән соң синнән бит документ сорамыйлар. Каядыр син килешүләр төзергә тиеш түгел. Шулай ук инде бу кешеләрнең барлыкка килә шундый даими сатып алучылары дип әйтик. Менә шулар сатып алган дәвердә бу кешегә аннан соң файда килеп тора башлый. Үзе мәсәлән ул берәйбер сатмаса да. Ягъни син монда клиентлар тапкан өчен акча аласың. Шуңа күрә бу система аңлашылып бетми. Син кем бу очракта? Син товарны алып сатучы сәүдәгәрме? Яки син шушы фирмага эшләүче, аның хезмәткәреме? Монда аңлашылмаганга күрә, менә бу инде ким дигәндә бу система шикле. Әмма күп галимнәр бу җилтәрле системаны хәрам гынахлы диләр. Чөнки монда безгә аңлашылган дип әйтик, сәүдәнең принципларына нигезләнгән система юк. Бу система кемгә кулай, кемгә уңайлы? Бу система уңайлы товар җитештерүчеләргә. Алар стабиль рәвештә үзләренең товарларын реализациягә куялалар. Чөнки билгеле бер кешеләр бар, документлаштырылган сатып алучылар. Алар хәтта үзләренең теге керемнәре кимемәсенә өчен кирәк булмаган әйберләрне дә алырга мәҗбүрләр. Кайбер системада мәсәлән буларга мөмкин, айына син күпмедер күләмдә алып барырга тиеш. Андый кешеләрне дә, андый системаны да без беләбез. Шулай итеп кешене мәҗбүр итәләр кирәкмәгән әйберне алырга да хәтта. Шушы системада калыр өчен дип әйтик инде. Һәм кешеләрнең илләрендә минем күргәнем бар, тулып ята кирәкмәгән әйбер. Алар аны кулланмыйлар да, сата да алмыйлар, әмма шушы системада калыр өчен алып барырга мәҗбүрләр. Менә шуңа күрә шушындый кирәк булмаган шартлар булу сәбәпле бу система инде без әйтәбез хәрамле һәм гынахлы дип атала. Әгәр дә инде товарын сатырга кирәк икән, классик юл белән эшләү хәерлерәк бу очракта. Ачасың кибет, шулай бит инде бирәсең реклама, һәм сатасың. Бу очракта бу классик система, ләкин бу очракта инде әлбәттә бар ниндидер рисклар монда. Барамы бизнесың, бармыймы? Шуңа күрә алар менә шушы юлга баралар, бер нинди рисксыз дип әйтик инде табыш алыр өчен. Ләкин алган кешегә ул гел уңайлы булмый, гел кулай булмый, гел табышлы булмый. Шуңа күрә сатучыга гына кулай булганга күрә, монда инде әлбәттә менә шушындый кирәкмәгән шартлар барлыкка килә. Әйтегез, рискларга бармыйлар дибеме? Димәк, безнең бит инде алган керемебез генә түгел, эшләгән хезмәтебез дә булырга тиеш хәләл. Монда бит инде алар шуңа хәтле хезмәт тә куймый. Анда каядыр теркәләсең дә, каяндыр товар кайта да, шуны гына тәкъдим итәләр. Моны гомумән эш дип атап буламы икән? Ул ниндидер хәрәкәт, ул барыбер эш инде ул. Бу очракка без теге бәйләнә алмыйбыз. Алар эшләмиләр дип әйтик инде. Эшләмиләр дип. Ләкин әгәр дә син мәсәлән табасың икән шушы реализация сулларын дип әйтик инде, анда интернет ашамы ул бит түр тигү торып кына эшләү бит инде. Бу очракта без аны барыбер эш дибез. Әйтәм бит, бу очракта менә бу эшләгән кешенең статусы билгесез. Ул кем бу очракта? Әйтәм бит, сәүдәгәрме ул, әллә ул ялланып эшләүче кешеме ул теге фирмага дип әйтик. Аның статусы билгесез. Кем ул бу очракта? Һәм ул аның нинди җаваплылыгы бар? Шулай ук күпчелек очракта мәсәлән алган товарны кайтарып булмый. Без шәригать буенча алган товарны кайтарырга тиешбез. Кайтарып ала торган шартлары бар. Ичкендә мәсәлән син аны булай гына кайтарып бирә аласың, бер нинди сәбәпсез. Билгеле бер вакытта мәсәлән син аны кайтарып бирә аласың, әгәр дә товар бузылган булса. Мондый шартлар бу очракта кулланылмый, үтәлми. Әйтәм бит. Шуңа күрә шуларны үти алмаганга күрә, җаваплы кешеләрне табып та булмый кайчагында, табып була алмаганга күрә инде бу система теге хәләлгә бик туры килми. Гомумән алганда, менә шушы финанс пирамидалары һәм челтәрле бизнес бер-берсеннән аерылуына карамастан аларны тулаем итеп гынахлы дип атап буламы икән? Финанс пирамидасы 100% гынахлы дип без әйтә алабыз инде. Ә менә тегесен челтәрле бизнесны дип әйтик инде. Ансын әйтәм бит, кайбер хуплаучы галимнәр бар. Шуңа күрә бу очракта кемдер шул галимнәрнең фикерен кулланырга мөмкин. Билгеле бер шартлар белән анда теге хәләл товар булсын һәм башкалары, ансы инде аның бөтен бизнеска да кагыла. Шуңа күрә икесен бергә без аны кертеп әйтә алмыйбыз. Шулай да мин мөселман кешеләренә дип әйтик, шәхсән үземнән
киңәш бирәсем килә, челтәрле бизнеста катнашмаска, аннан әйбер алмаска һәм инде шул ук вакытта үзең дә моның белән шөгыльләнмәскә. Табырга классик сулдагы дип әйтик инде бизнес. Әгәр дә синең бизнес алып барасың килә икән, аласың товар, сатасың һәм инде акчасын эшлисең. Бу сиңа да кулайрак. Ни өчен дигәндә, синең сата алмаган чиракта да әйберне, синең яныңда әйбер кала, һич югында товар кала. Шуңа күрә бу инде синең үзеңгә дә кулайрак, сезгә югалтулар монда әзрәк. Мәсәлән, бер шундый челтәрле бизнес системасына кирип, бик күп акча югалткан кешеләрне дә мин беләм. Анда бит бара теге күтәрелү системасы, бриллиант, алмаз, рубин, тегеләй булай дип, кем күбрәк саткан шуларны алдалый, сатырга мәҗбүр итәләр. Һәм саткан сайын сезгә машина бирәбез анда, яки анда сәяхәткә, путевка бирәбез, итәбез дип менә шулай иттереп инде. Кешеләр шушы әйбергә алданып, кирәкмәгән әйберләрне алып, я булмаса шуңа акча тыгып, кешеләргә тәкъдим итеп, менә шулай итеп сатып йөриләр. Аннан соң тагын бер начар ягы бар. Бу бизнесның кайбер шушы бизнес белән шөгыльләнәләр дәрәҗәле кешеләр, популяр кешеләр, артистлар мәсәлән анда. Әлбәттә, алар синең яныңа килеп, шу үзләренең товарларын тәкъдим итә башлагачтан, алар үзләренең популярлыклары белән кулланалар бу очракта. Кеше инде алардан ала башлый. Ягъни аларга товар кирәкми, ләкин шушы кешенең популярлыгы белән алар кызыгалар дип әйтик. Килеп эләгәләр. Шуңа күрә күпчелеге очракта бу система белән шөгыльләнә популяр кешеләр дип әйтик инде. Һәм әлбәттә бу очракта тагын шундый куркыныч килеп туа, мәсәлән, минем үзем шәхсән. Менә минем яныма кеше килә икән, бер артист мәсәлән инде шулай бит. Без аның мәсьәләшәбез мәсәлән, аның эше турында, сәнгать турында, минем хезмәт турында мәсәлән. Һәм ул миңа товарлар тәкъдим итә башлый. Әнә мин бит шуның белән шөгыльләнәм, менә кара әле шундай әйберем бар, менә шундай әйберем бар, шундай әйберем бар, менә косметика, тегесе, монысы, ислемайлар. Минем инде бу кешедән күңелем кайта. Әлбәттә. Шуңа күрә моның белән шөгыльләнгән кешеләр, алар башка кеше үзләренең алдында күрә башлар потенциаль клиентлыгына. Алар күрмиләр дус анда, хезмәткәр, компаньон анда, аларны күрмиләр. Күрәләр потенциаль клиент. Алардан акча алу максаты гына тора. Менә шуңа күрә әлбәттә бу очракта күпчелегенең инде авторитеты төшеп китәргә дә мөмкин мондый кешеләрнең. Әгәр син бизнес белән шөгыльләнәсең икән, менә синең бар товарың, килдең, кара, шаса, ал, шамаса юк. Монда үгетләп утырырга, договорлар тутырырга, кагазьләр тутырырга кирәк түгел бу очракта. Шуңа күрә инде андый ягы да бар. Ягъни бит булган дусларын да югалта. Мәсәлән, дусларын кертеп җибәрәләр дә үзләренең пирамидаларына, яисә бизнесларына, аннан соң инде алар партнерларга әвереләләр. Бу да дөрес түгел. Партнер, әгәр дә ул икесенә дә файдалы булса, партнер булу начар әйбер түгел ул. Дусларың белән анда партнерлык. Ләкин әлбәттә дуслар дус булып калырга тиеш беренче чиратта. Арага акча керсә, ул дуслык бик күп очракта югалырга мөмкин. Әйтәм бит, бу очракта менә шушы партнерлык, монда кем сиңа тәкъдим итә, шуңа гына кулайрак. Әгәр син үзең дә инде файдалы булсын дисәң, син тагын кешеләр табарга тиеш. Тагын үзеңгә аларны китереп теге ялгарга тиеш дип әйтик инде безнең тел белән әйткәндә. Шуңа күрә менә шундый теге куркынычы бар әлбәттә. Бу кешеләр гомумән алганда аларның фикерләре дә үзгәрә. Әгәр игътибар итсәгез, алар инде менә шушы акча табу, кешегә гел шушы әйберне тәкъдим итүне генә эзләп йөриләр. Әйтәм бит, минем күргәнем бар, таксида барган вакытта да кеше шу челтәрле системада эшли инде. Таксида барганда да таксистка тәкъдим итә товарларын. Инде вдруг шулай бит инде. Бәлки менә шулай кирип китәр. Әлбәттә, бу инде һәрбер кешедә алай потенциаль клиент эзләп йөрү, әлбәттә бу рухи яктан да кешегә зыянлыдыр дип уйлыйм мин. Алмаска киңәш иттегез, челтәрле бизнестарга барганда бу гөнаһлымы, ничек алмаска? Беренчедән, әгәр дә синең ниндидер алырга мөмкин, әгәр дә мәсәлән сиңа ул товарны мәсәлән алып килделәр, саттылар, алырга мөмкин. Ләкин синнән әгәр сорасалар ниндидер килешүләр, кул куюлар, анда кагазьләр, кайбер вакытта паспортларында алалар, сорыйлар, теге исемнәрне тутыралар. Бу очракта әлбәттә инде мин киңәш итмим. Чөнки бу сатып алуның тагын бер истәмә шарт килеп туа монда. Сатып алуда нинди шарт бар? Бирдең товар, акчасын алдың. Акчасын алдың, товарны бирдең. Бу очракта ниндидер документлар тутыру, килешүләр төзү шулай бит инде ярас инде зур компаниялар булсалар монда бер хәл инде. Ләкин монда андай истәмә шартлар килеп тууга, шуңа күрә шундук инде шикләр килеп туа. Бу дөрес микән? Менә шушы
килешү дип әйтик инде, сатып алу дөрес булыр микән дип. Һәм әлбәттә инде ул товарлар кирәк булса, миңа калса, аны башка юл белән дә алырга буладыр. Бу кешеләрсез дә дип әйтик инде. Бардың алдын кемгәдер махсус чыгарга, шалтыратырга кирәк түгелдер дип уйлыйм. Бу интернет кибетләргә кагылмый инде соңгы. Юк, бу интернет кибетләргә кагылмый. Менә әйтеп киттек, чыннан да әле бит ул шул ук финанс пирамидаларында булсын, үзең шөгыльләнү бер хәл, ләкин артистлар шул ук үзләре артыннан фанатларын дигәндә җәлеп итә башлый. Күптән түгел генә бит инде башланды менә шушы финанс пирамидалары банкротлыкка чыгып, күп кенә артистлар астында эшләгән кешеләр бер нәрсәсез калганда инде. Фатирларын сатып шунда кергән кешеләр дә бар, машиналарын сатып шунда кергән кешеләр дә бар. Менә бу вакытта гөнаһысы күбрәк буламы? Чөнки син үзең генә түгел, анда меңләгән синең артыңдагы кешеләрне дә бит әле бер нәрсәсез калдырасың. Әлбәттә, гөнаһысы бу очракта күбрәк. Ләкин монда ниятән дә тора күп әйбер. Мәсәлән, Финика белән Френдекс алар бит кешеләрне сәлеп алдаладылар. Безгә акча бирегез, без сезнең акчаларыгызны эшләтәбез диделәр алар. Каядыр акцияларга, ниндидер фирмаларга кертәбез диделәр. Чынлыкта алар аны бер кая кертмәгәннәр, әлбәттә. Бу пирамида гына булган. Ләкин менә шушы кеше алдана икән, сүзгә ышанып инде. Бу очракта монда гөнаһ юк. Ләкин кеше белеп эшли икән моны. Ул вакытта гөнаһ бар. Кергән кешегә дә инде, алып кергән кешегә дә. Шул ук вакытта шикне тудырырга тиеш нәрсә? Шул ук Феникста, Френдекста синнән акча алганда алар синең белән бернинди килешү төземиләр. Бернинди җаваплылыклар анда язылмаган. Мәсәлән, мин алам хәзер шушы кешедән 100 мең, шушы акчаны без эшләтәбез. Әгәр дә инде булып чыкмаса, без аны шуның кадәрен кайтарабыз, яки кайтармыйбыз бөтенләй, яки монда уртак бүләбез дип инде рискларны. Андый килешүләрнең берсе дә юк иде бу очракта. Менә шуңа күрә бу инде кешеләрне шикләндерергә тиеш иде бер караганда. Һәм әлбәттә шуның аркылы без аңларга мөмкин идек, моның финанс пирамида икән. Бу инде дөрес чын теге акча белән эшли торган инвестицион фирма түгел икәнен. Менә мөселман илләрендә бу челтәрле маркетинг, финанс пирамидалары бар микән? Башкачарак формада. Челтәрле бизнес булырга мөмкин, ләкин финанс пирамидалары инде мондый бездәге кебек юк. Булса да алар бездәге кебек ирекле рекламалар биреп эшләмиләр. Ләкин мөселман илләрендә, мәсәлән, процентка акча алулар, салулар, бирүләр бар шулай ук. Система шундыйрак. Җаваплылыкны белмисезме, мәсәлән, рөхсәт ителмәгән мөселман илендә финанс пирамидасы ачып җибәргән кешегә җаваплылык нинди булган? Җаваплылыкларын әйтә алмыйм шул. Анда инде һәрбер илнең үзенә күрә судья чыгарырга мөмкин үлем җәзасына кадәр, әгәр дә син инде кешеләрдән бик күп кешеләрне алдалаган булсаң дип әйтик. Инде җырчыларга яңадан әйләнеп кайтабыз. Бүгенге көндә финанс пирамидаларына да кагыла инде ул челтәрле бизнеска да кагыла. Җырчылар чыннан да үзләре артыннан бик күп кешеләрне ияртеп бараймы? Һәм күп кенә вакытта алар үзләре тәкъдим иткән, үзләре сатарга тырышкан товарны үзләре кулланмый. Алар аны кулланырга мөмкин теге сториста берничә секунд эчендә кулланган рәвеш китерергә, бу бит кешене алдау килеп чыга. Саткан әйбереңне куллану мәҗбүри түгел. Монда бит инде кешегә ул ышарга мөмкин, ышанмаска мөмкин. Кулландым, файдасы бар дип. Әгәр дә инде ул аны алдаласа, файдасы бар дип. Гөнаһ әлбәттә үзенә инде. Ләкин инде алдаламаса, бәлки чыннан да файдасы бардыр аның. Әмма аңа, мәсәлән, аның файдасын күрергә кирәк түгелдер бәлки. Монда инде гөнаһы булмый бу очракта. Күптән түгел татар эстрадасының артисты диек мин аны. Шул үзенең Инстаграмда урнаштырган иде шундый бер турифердан бер үзек. Ул вакытта инде аларында кем беләндер шулай фикер алышып утыралар. И шундый куркыныч заманнар, ковид заманнары, стресска ковид бик нык йогынты ясый дип әйтә. Икенчесе, әйе, әлдә ярый, безнең стресска каршы шундый дару бар. Ул дару әле ковидтан да булыша, рактан да дәвалый. Димәк инде бу медицина ягыннан беренче дәлилләнмәгән товарларны алар тәкъдим итә. Бу вакытта менә бу моның чыганларга дөрес түгел бит. Әгәр медицина ягыннан дәлилләнмәгән икән, чыннан да ниндидер батлар бар шулай бит инде теге биологик актив добавка дип без инде күбесе аларның дәлилләнмәгән. Бу очракта әлбәттә инде дөрес булмаса гөнаһны алар үзләренә алалар чыннан да. Аны сатыр өчен генә, теге акча эшләр өчен генә әлбәттә эшләү ул инде дөрес әйбер түгел, әгәр дә максат синең акча гына эшләү, кешегә файда китерү түгел икән. Монда әлбәттә дәлилләнгән булырга тиеш, галимнәр тарафыннан, медиклар тарафыннан әйтелгән булырга тиеш сүзләре. Я булмаса, мәсәлән, дин ягыннан дәлилләнгән булырга тиеш. Чөнки бит мәсәлән бездә дини кешеләрдә бит шул ук сүзне әйтәбез. Мәсәлән, хөрмә ашагыз,
файдалы дибез. Кара тимин май яшегез дибез. Я булмаса анда тaqis тәлхинди кулланыгыз дибез. Ләкин бит галимнәрнең медикларның сүзләре юк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, мәсәлән, кара тимин ди ул бөтен авырудан дәвалый ди. Ләкин безнең дини дәлил бар бу очракта. Аллаһның яки аның Расулының илчесенең саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән сүзләре бар. Шуңа күрә, әгәр дәлилсез әйтелгән сүзләр булса, әлбәттә, инде бу очракта ялган була. Шуңа ышанып бит әле ул товарларны сатып алучылар да бар име, һәм нәтиҗәдә бернинди сыйфатсыз товар булса, менә бу вакытта кеше нәфрәте, инде күп кешеләр булса, халык нәфрәте кемгә төшә ул? Шушы саткан кешегә менә. Саткан кешегә төшә, әлбәттә, саткан кешегә төшә. Ул инде әгәр дә ул аны белеп саткан икән инде. Әгәр дә белмичә саткан икән, аның үзенә шулай дип әйткәннәр икән инде. Димәк, гөнаһы булмый бу очракта. Монда әйтәм бит, белгәнме, белмәгәнме шуннан тора. Ләкин сатып алучылардан ягыннан, мәсәлән, башлана икән ниндидер критика, тәнкыйть. Бу очракта аларны исәпкә алырга тиеш. Һәм инде уйланырга тиеш. Чыннан да кешегә файдасы киләме, зыяны күбрәк киләме? Гадәттә, финанс пирамидаларында яисә челтәрле бизнеста эшләүче кешеләр социаль челтәрләрдә үзләренең тормышын бик матур итеп күрсәтергә тырыша. Бу инде кулланучыларны җәлеп итү өчен, партнерларны җәлеп итү өчен дә эшләнә инде. Дөресме булай? Менә үзеңнең булган байлыгыңны ул булса күрсәтү. Челтәрле шушы бизнес белән шөгыльләнәсеңме яки финанс пирамидамы, аның максаты бер генә. Кешене байытырга теләү. Ләкин кешене теләү дә түгел инде ул. Кешене байлыкка чакыру. Уңышка чакыру дип әйтик инде. Бу әлбәттә динебезнең принципларына каршы килә. Чөнки динебезнең принципы бит ул баю түгел. Динебезнең принципы үзеңгә һәм кешеләргә файдалы булу. Динебезнең принципы. Җәмгыятьтә дип әйтик инде. Шуңа күрә ул син байысыңмы бу очракта? Байымыйсыңмы? Монысы икенче мәсьәлә. Шулай ук байлыкны бәхет итеп күрсәтәләр. Уңышны бәхет итеп күрсәтәләр. Ләкин бу дини яктан да һәм дөньяви тормыш ягыннан да дөрес әйбер түгел. Чөнки бай кешене без бәхетле дип әйтә алмыйбыз. Уңышлы кешене дә без бәхетле дип әйтә алмыйбыз. Шуңа күрә менә хәзерге вакытта алар кешегә ялган бәхет тәкъдим итәләр. Шуңа күрә бөтенесе дә алар күрсәтергә тырышалар, менә шушындай үзләренең партнерлары кем белән шөгыльләнә, алар бай тормыш алып баралар дип. Шуңа күрә аларга бушка Мерседеслар бирәләр. Менә алар Мерседеста йөргәчтән шулар кебек ынтылсыннар дип, бөтен кеше бит Мерседеста йөри алмый. Бу абсурд. Я булмаса, аларга ниндидер анда йортларда бүләк иткән мөмкиннәр, ниндидер анда чараларда катнаштыралар аларны, каядыр җыеп алып баралар, ниндидер сәяхәтләргә, менә уңышлы тормыш иллюзиясын күрсәтәләр. Ләкин бөтен кешене бит инде алай җыртып булмый, бу абсурд билгеле. Шуңа күрә монда кешене әлбәттә инде ялган кыйммәтләр белән алдау бара бу очракта. Моны аңларга кирәк. Һәм кем үзенең менә шушы тормышын матур итеп күрсәтеп, уңышлы итеп күрсәтеп, кешеләрне ул нәрсәгә этәрергә тели ул? Аңлашылмый. Бу мактануумы ул аның? Яки шушы әйберләрдә бәхет бар икәнен күрсәтүме ул аның? Мин инде гел әйткәнем бар, Инстаграмдан үзең турында сөйләсәң Инстаграмда дип әйтик инде. Бу ахмаклык. Ни өчен? Чөнки әгәр дә үзеңне күрсәтәсең икән, начарлык эшләгәнеңне, бу начарлык белән мактану. Бу гынах. Әгәр дә син үзеңнең яхшылык эшләгәнеңне күрсәтсәң, бу яхшылык белән мактану, яхшылыкны юкка чыгара. Ләкин әгәр дә син мәсәлән ниндидер хезмәт эш күрсәтәсең, яки кешегә ниндидер файдалы киңәшләр бирәсең, яки дәресләр алып барасың икән, бу очракта аның турында сүз бармый. Әмма күбесе кеше үзенең тормышын күрсәтә. Мин гомумән теге кысасым килә теге шундый фотолардан теге Мерседес фонында төшеп анда яки анда каядыр ниндидер байлык, йорт фонында төшеп, менә шулай итеп куючыларны. Нәрсә әйтергә тели бу кеше? Бернинди файдасы юк моның. Кемдер көнләште, карады, нәрсә булды? Күз тиде, шуның белән шул. Аннан соң зарланалар. Нишләп менә күз тия икән, тегелә икән, булай икән дип. Шуңа күрә миңа теге андый әйберләр аңлашылмый. Примитив ничектер менә бу рәвешле итеп инде күрсәтүләр. Әйтәм бит, әгәр дә син чыннан да ниндидер эш күрсәтсәң, ниндидер файдалы бер күрсәтсәң дип әйтик, монда инде икенче мәсьәлә. Шуңа күрә бу бары тик менә шушы ялган кыйммәтләргә кешене этәрү генә. Бүген бит шуның аркасында күп кешеләр үзләрен бәхетсез итеп хис итәләр. Без бай түгел, без уңышка ирешмәдек дип. Әйтәм бит, бөтен кеше бай була алмый, бөтен кеше уңышка ирешә алмый. Һәм ул анда бәхет тә түгел. Ирешкән очракта да.
Тренинг үткәрәләр. Мәсәлән, ничек миллионер булырга? Анда килгән 100 кеше. Шушы тренингтан соң ничә кешенең миллионер булганы бар? Бер кешенең миллионер булганы бар бу тренингтан соң. Шушы тренинг үткәрүче кеше. Бетте. Ул шуның өчен генә ул. Шуңа күрә монда дәрес итеп әлбәттә аңларга кирәк моны. Ул бит байлыгын күрсәтү икенче бер бай булып кылану бөтенләй башка бер вакытта инде алдау. Бу вакытта син үзеңне дә алдыйсың. Кешеләрне генә түгел, син үзеңне дә алдыйсың. Үзең ниндидер шушы байлар тормышына өлешең бар икәнен күрсәтмәкче буласың. Монда теге кредитка алганнар айфоннар анда, кредитка алган машиналар, кеше машинасы янында фотографияга төшүләр анда, бигрәк тә инде теге кызларның дип әйтик. Әлбәттә бу үзеңне алдау бу. Үзеңнең әлеге дә баягы примитив икәнеңне күрсәтү. Нәрсәгә кирәк ул син? Синеке түгел бит ул. Ул ярар кеше күрде ди, сине шулай дип уйлады ди. Ләкин бит син шул общагыңа кайтып ятасың бит инде. Мендәреңне кычаклап. Монда бит инде кемне алдалыйсың син? Кеше синең турында шулай дип уйлый дисеңме? Аңламыйм битерсең әйткәндә бу әйберләрне. Әйтәм бит, үзеңне башкаларны бер алдау гына булып тора. Айфоннар дигәннән хәзер бит инде бүтән яшьләрнең түгел, гомумән күпчелекнең башы киткән. Менә көз җитте, 13-нче чыга, 14-нче чыга. Әллә нәрсәләр сатып, машина сатып айфон алган кешене беләм. Ул хәзер айфонын алып метрода йөри рәхәтләнеп. Гомумән менә шушы матди кыйммәтләр артыннан, соңгы айфоннар артыннан куып йөрүнең дөрес санап була микән? Әгәр дә ул мәсәлән кирәк булса шул айфон. Сыйфатлы видеолар өчен әйтик. Әгәр дә инде бу сиңа эш өчен кирәк икән, эш өчен һәм акча эшләр өчен бу акланган әлбәттә. Әйтик, яхшы анда фотоаппаратлар алу, анда яхшы камералар алу эш өчен инде. Һәр күп кешенең бит эше, мәсәлән, бәйле интернет белән, Instagram белән яки анда күп кешеләр блогерлар да бит инде хәзер. Әлбәттә монда ул кешене акларга мөмкин. Ләкин күбесе бит шушы әйберне алып, аның бөтен функцияларын кулланмыйлар да. Аларга ул кирәк тә түгел. Өстәлдәге баткагыңны төшерергә iPhone кирәкме инде аңа? Дөресен генә әйткәндә. Шуңа күрә күп кешеләр әлбәттә баралар менә иярәләр, әйтәм бит әлеге дә баягы уңышлы тормыш иллюзиясына. Шушы әйберләрем булса, мин үземне уңышлы итеп хис итәм дип уйлыйлар алар. Менә шушы машина алсам, шушындай йорт салсам, шундай телефоным булса дип инде. Уңыш әлбәттә сине китерергә тиеш бәхеткә. Бәхет нәрсә ул? Бәхет ул ризалыкта, канәгатьлектә. Булганыңа канәгать риза булсаң, син бәхетле. Шуңа күрә бәхетле булырга мөмкин iPhone белән дә iPhoneсыз да. Моңа бурычка керергә кирәкми. Динебез буенча кирәкмәгән әйбергә бурычка акча алу ахмаклык булып санала. Кирәк әйбергә нәрсә керә? Кеше үлгән, мәсәлән, күмәргә кирәк. Яки мәсәлән, кешегә торыр урыны юк бердә бөтенләй. Ашарына ризыгы юк. Дәваланырга даруы юк. Менә бурычка алырга була бу әйберләргә. Һәм монда кешегә булай да бирергә була акчаны. Гафу итәргә була, чөнки ул кеше мохтаҗ. Кеше бит килә, җиргән машинасын сатып, тагын зуррак машина алырга бурычка акча сорап. Монда кешегә акча бирергә кирәкми. Яки торган йорты бар аның, менә шуны сатып зурракны алырга тели ул. Бурычка кереп, кирәкми монда кешегә акча бирергә. iPhone аларга сорап килә икән бурычка, кирәкми бу кешегә акча бирергә. Бу ахмак кешеләр. Аларга ул әйберләр кирәк түгел. Шуңа күрә дә бу очракта теге сорап килү бер нәрсә, ләкин биргән вакытта да кемгә биргәнеңне, нәрсәгә биргәнеңне карарга кирәк. Әйтик, финанс пирамидасында яки шелтәрле бизнеста күп итеп акча эшләгән кеше мәчет салып куйды димме? Яисә ул ярлыларга, мохтаҗларга ярдәм итте, янда акчалатамы, ризыклары беләнме, тору урыны беләнме? Менә бу вакытта әйтик бит финанс пирамидасы 100% гөнаһ дип. Менә шушы гөнаһлары кичерелә микән? Гөнаһ кичерелми бер. Икенчедән, шушы эшне эшләгән өчен савап булмый. Ягъни мәчет төзеп куйсаң да син харам акчага, аның савабы булмый сиңа. Бу мәчеткә керергә ярыймы? Ярый, мәчеттең проблемасы юк. Мәчеткә кергән, мәчеттә укыган кешенең анда эшләгән кешеләрнең аларның гөнаһлары юк, алар Аллаһ йортына киләләр. Ләкин бу эшне эшләгән кешегә савап булмаячак. Шәригать буенча харам акчага мәчет төзергә ярамый. Шәригать буенча. Ләкин без бу әйберне мәсәлән кеше акча тотып килә бит инде, бер бизнесмен. Без бит аның йөзенә карап, бу акчаны син ничек эшләдең дип сорый алмыйбыз. Шуңа күрә кешегә гыйлем бирергә тырышабыз. Дөрес акчаларыгызны бирегез, дин юлына яки изге эшкә дөрес акчаларыгызны тотыгыз дип гыйлем бирергә тырышабыз. Шуның өчен дә
инде үзе изгелекне эшләгән кеше белеп торырга тиеш. Әгәр дә савап кирәк булса, ул акча хәләл булырга тиеш. Хәрәм савап, хәрәм акча булса, эшләгән эшеңнең дә, изгелегеңнең дә савабы булмый. Все, bu tema bitti. Там у нас места достаточно же, да? Я вот вам Ой-ой. Нурулла хәзрәт, ассаламу алейкум. Бүген без сөйләшәбез күз тию, сихер, бозымнар турында. Инде беренче сорау, күп кеше сихер, бозым, күз тиюне төрле әйбер ди, кемдер әйтә инде аны. Булар барысы да сихер диючеләр бар. Тегеләр инде шуның төрләре генә диләр. Айырып күрсәтә аласызмы? Күз тию нәрсә, сихер, бозым? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Чыннан да кешегә зыян килә торган билгеле бер әйберләр бар. Зыян китерә торган. Коръәни Кәримдә шушы зыян китерә торган өч әйбер турында әйтелә. Фалак сурасында. Инде иң беренчесе зыян килү ул караңгылыкның зыяны. Бу кешегә физик зыян килә. Мәсәлән, урлыйлар, талыйлар, башына сугалар, кыйныйлар, үтерәләр. Бу физик зыян. Бу инде җинаятләр. Бар шулай ук сихер зыяны. Бу инде Коръәни Кәримдә әйтелгән шушы тиеннәргә өрүче кеше дип инде сихерче турында әйтелә. Ва мин шарри нафаthati фил уқад диелә. Һәм ва мин шарри хасидин иза хасад. Өченче зыян бу көнчелек, хәсәтлек. Димәк, менә гомумән алганда кешегә килә торган зыянны без шушы өч әйбергә бүлеп карый алабыз. Һәм әлбәттә инде бу өч әйбердән дә саклану чаралары төрлечә була. Беренчедән, әлбәттә Аллаһ Тәгаләгә без сыгынабыз. Саклаудан бертен начарлыкта Аллаһ Тәгалә сакласаң дип аннан сорыйбыз. Шул ук вакытта бу начарлык килгәндә алардан дәвалану усуллары төрле була. Төрлечә дәваланабыз. Мәсәлән, әгәр синең инде урманда Нисендереп куйман хәзер. Без дәвам итә алабызмы или? Булдымы? Шушы зыянлар килгәндә аларның дәвалану усуллары да төрлечә була. Мәсәлән, әгәр дә сине таласалар, акчаны урласалар, син бит эшкәргә бармыйсың. Син полициягә заявление язасың, гариза язасың. Менә шул әйттем инде. Димәк, менә шушы өч төрле зыян бар дидек. Һәм безгә инде иң теге без әзер булмаганы, мөгаен ул безгә күренми торган зыян. Сихер, бозым дип әйтәбез инде һәм башка әйберләр. Сихер, бозым, күрәзәчелек, астрология, гороскоп, булар бөтенесе бер әйбер. Булар бер-берсе белән, бер нәрсәсе белән дә аерылмыйлар. Шуңа күрә белый магия, черный магия, андый нәрсә юк. Алар бөтенесе кара. Бөтенесе дә кара магия, бөтенесе дә начар әйберләр. Менә шуның эчендә бездә кай вакытта буталчык китә. Мәсәлән, әгәр дә күрәзәче сиңа файда китерә икән, димәк аның инде зыяны булырга мөмкин дип уйлый кеше. Күрәзәче файда китерергә мөмкин, мәсәлән, югалган әйбереңне әйтеп утыра ул сиңа шулай бит, иреңне кайтарырга ярдәм итә, балаңны начар юлдан мәсәлән коткарырга ярдәм итә, ул сиңа берәр нәрсәне бызып бирә дә берәр суны дип әйтик инде. Күп кешеләр шулай сихерчеләргә барып, үзләренең менән ниндидер проблемаларын хәл итәләр. Һәм дә бу очракта шушы сихерчеләр, алар булышалар вакытлыча гына. Ахыры барбер начар бетә. Шу аларның ярдәменә. Алар кеше моны сизми башта уйламый, ләкин ахырдан начарлык килгәндә дә ул миндә гаептер дип уйлый. Гаеп анда бар әлбәттә, ләкин гаеп нинди? Сихерчегә барган өчен. Әмма сихерченең бу очракта бернинди дә файда китерми шушы кешегә. Кай вакытта, мәсәлән, алар синең авыруыңны дәваларга мөмкиннәр, ләкин ул авыру вакытлыча гына дәвалана. Аннан соң кире кайта. Тагын барырга мәҗбүр буласың син шул кеше янына. Син инде бу сихерчегә бәйләнгән булып чыгасың. Менә шулай итеп, аларның максаты сихерчеләрнең кешегә ярдәм итү түгел. Аларның максаты кешеләрне үзләренә бәйләү, Алладан кешене айырып, шайтанга бәйләү. Кеше шайтаннан ярдәм алсын, Алладан түгел. Аллага мөрәҗәгать итмәсен, сихерчегә мөрәҗәгать итсен, багаучыга һәм шундый кешеләргә. Шуңа күрә аларның максаты шундый. Һәм алар бушка да эшләргә мөмкиннәр. Кемдер әйтә, ул бит акча алмый ди, яки сорап алмый ди.
Бу сихерчене изге дигән сүз түгел, аның максаты акча эшләү түгел, аның максаты сине кеферлеккә төшерү. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, кеше ди күрәзәчегә барса ди, аның 40 көн намазы кабул булмый ди. Әгәр ул аңа ышанса, ул кеше кафир була ди. Иманнан, диннән чыгып киткән була ди. Шулай итеп, безнең бит инде күп кеше әлбәттә барып кына кайтмый, барып ышанып кайта. Аның ярдәме бар ди. Сораштырулар буенча 46% татар халкы сихерчегә, имтимчыга мөрәҗәгать иткәннәре бар. 46%. Әлбәттә күбрәк инде әлбәттә хатын-кызлар бу очракта йөриләр. Менә шулай итеп, булар бөтенесе бер әйбер булып саналалар. Кемнең нинди генә без санап киткәннәрне исәптә тотсаң да, булар бөтенесе бер әйбер. Аларны аермыйбыз. Карага, акка, күрәзәче, сихерче, теге бызамы ул, дәвалыймы ул, әгәр дә ул дин юлы белән эшләмәсә, булар бөтенесе дә шайтан юлы булып санала. Ләкин булардан аерылып тора, без әле генә әйткән көнчелек, хәсәтлек. Бу сихергә керми бу. Көнчелек ул ничек эшли ул? Кеше әйберен күрәсең дә, бу кешенең бу әйбере юкка чыкса иде дип уйлыйсың. Менә бу көнчелек була, хәсәтлек була. Бу очракта инде теге кешегә зыян килә. Монда инде дугадан башка, Аллаһ Тәгаләгә зикр кылудан башка сине бер нәрсә коткара алмый. Бу очракта күз тиям ул кешегә ничек? Күз тию түгел, бу көнчелек бу. Күз тию икенче була. Бу көнчелек. Монда теге кешенең сиңа теләгән зыяны төшә. Зыян теләү була кешегә. Бу хәсәтлек, көнчелек дип атала инде. Бу очракта бары тик әйтәм бит, менә шушы дагалар кылып, Коръәннәр укып калган өчен сакланып йөри аласың. Бар күз тию, монысы бөтенләй икенче әйбер. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, "Әл-гайну хаккун" ди. Күз тию ул ди хаклык, хак ди, дөрес ди. Күз тию ничек була? Аның эшләү принцибы булайрак. Кемнеңдер бер нәрсәсен күрәсең дә сакланасың бу әйбергә. Менә шул күз тию була. Нишләп күз тия, нишләп син бу әйбер белән сакланганнан соң теге кешенең ул әйбере ватылырга, бозылырга тиеш, яки янда кешесе авырып китәргә тиеш. Син ул матур әйберне күрәсең, яки кешене күрәсең дә сакланасың, әмма шушы матурлыкны барлыкка китергән Алланы искә төшермисең. Менә шунлыктан Аллаһ Тәгалә теге әйберне, син сакланган әйберне бозып куя, ватып куя. Бүтән сакланмасын дип. Мине онытып дип. Без бит мәсәлән киләбез икән бер инде галереяга, картиналар карарга. Карале, о, нинди картина, о, кара нинди әйбәт, нинди матур. Без бит аңларга тиешбез. Картина үзе матур түгел. Ясаган кеше гений. Бу картинаны. Ул аны тагын ясый ала, кирәк булса. Менә монда да шулай, әгәр дә без матурлык, кызырлык күрәбез икән, без нәрсә дибез? Субханалла, машалла дибез. Менә шулай әйткәндә күз тими. Моның максаты нәрсә? Аллаһ Тәгалә шулай әйткән. Аллаһ Тәгалә ясаган бу әйбер үзе матур түгел. Шуңа күрә кай вакытта әти-әниләр үз балаларына күз тидерәләр. Карале, ой, кара субханалла дип әйтмиләр алар. Кара ничек матур икән диләр, кая тегеләй булай икән диләр. Үзеңнең мәсәлән әйбереңгә күз тидерәсең. Әйтик кай вакытта машинаңны биклисең дә китеп барасың, бер берлап карыйсың да, кара бигрәк матур инде дип уйлап кына куясың. Килеп җитәсең, берәрсе кырып киткән була. Яки кайтып барасың, үзең кырып берәр каялыгып китәсең. Менә шулай итеп, сакланган вакытта гел Аллаһ Тәгаләне исәптә тотарга кирәк. Монысы икенче әйбер. Менә бу шуңа күрә аларның аермалары төрле һәм менә бу күз тию, хәсәтлек алар сихергә кермиләр. Шу кешеләр ул кешеләрне сихерче дип әйтә алмыйбыз. Сихерче ансы аерым шайтан белән эшли торган эш инде. Менә күз дигәннәгә инде сиңа кемдер сихер ясаганын мәсәлән, кайдан белергә була? Синең эшең уңышлы бармый башлыймы? Гадәттә тормышта гадәти булмаган әйберләр барлыкка килә башлый. Мәсәлән, син авырыйсың, таба алмыйлар. Диагноз куя алмыйлар, нәрсәдән авырганыңны. Яки дәвалыйлар, әмма дәвалап бетерә алмыйлар дип әйтик инде. Йокың югалырга да мөмкин синең. Тынычсызлык барлыкка килә. Депрессиядә бер туктаусыз кирип китәсең, чыга алмыйсың дип әйтик инде. Һәм башка шундый гайри табигый хәлләр синең белән була башлый. Кай вакытта мәсәлән, ир кеше яки хатын-кыз мәсәлән, кайта да мин гаиләдән китәм ди. Сәбәп юк китәргә. Нишләп китәсең? Үзе дә аңлата алмый. Менә бу очракта инде шундый уйларга кирәк, сихерме яки нәрсә монда күз тиюме булган дип. Аларның буларга мөмкин симптомнары бер төрле. Күз тию белән мәсәлән сихернең. Ләкин инде эшкәргән вакытта ул күренә. Бер төрле эшкәрелә ул, икесе дә дип әйтик инде, күпчелек очракта. Кай вакытта сихер өчен аерым Коръән аятләре укыла. Күз тигән вакытта мәсәлән җиңелрәк бер нәрсә эшләүдә җитеп тора, мәсәлән, кай вакытта юынуда җитә. Бесел аллар юынуларда, яки тызлы сулар белән юынулар җитеп тора, эшкәрелгән сулар белән. Әмма инде сихердә мәсәлән ул вакытта ешрак, күбрәк
эшләргә туры килә, алай гына түгел, сихерне эзләргә туры килергә мөмкин. Ягъни, мәсәлән, синең иеңгә берәр кая сихерен ташланган булса, аны инде табырга кирәк була. Аны тапмыйча, мәсәлән, ул сихер китмәскә, бетмәскә мөмкин. Менә шулай итеп, эшкерү юлы белән дип әйтик, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү юлы белән алар дәваланалар. Әмма инде белергә мөмкин, менә әйткәнебезчә, шушы ниндидер гайре табигый хәл, кеше үзе сизеп ала аны. Кеше үзенең табигый халәтен белә, нормаль халәтен дип әйтик. Әмма теге үзе сизеп ала икән, шушы берәр нинди үзгәрешләр үзендә дип әйтик, шикләнергә мөмкин. Бар кайбер кешеләр чыннан да бер туктамый үзләрендә сихер дип уйлаучылар да бар. Аларга инде киләләр, хәзрәтләр әйтә, синдә бер нәрсә юк ди, тынычлан ди, оныт дип. Алар һаман юк дип андый уйлаучылар да бар. Шуңа күрә үзеңне артык миндә шундый икән, миндә бу бер нәрсә әйбер икән дип тә алай да борчыларга кирәк түгел. Шулай ук тормыш идеальны бармый. Әгәр тормышта берәр сынау чыга булса, ой, сихер күз тигән дип нәтиҗә чыгарырга ашыгырга кирәкме? Чөнки сынаулар була тормышта, шулай ук. Әмма инде бу сынауларны җиңгә алмасаң, үтми торган булса, яки синең ничектер ул бер авырлык китерә торган булса, әйтәм бит, гайре табигый булса, бу очракта инде уйланырга кирәк. Кайбер вакытта кешеләр үзләрендә сихер барлыгын белгәч, я сихер бар дип уйласа, күз тигән булса, инде беренче шитеп дин әһелләренә түгел, шул күрәзәчләргә китәләр. Кем миңа сихер салды икән, кем сала икән дип. Бу икләтә дөрес булып чыга. Бу беренчедән син сихереңне битермисең шушы усул белән. Икенчедән үзең генә ясыйсың. Әле генә без әйткәнчә, ярдәм аласы урынга Аллаһ Тәгаләдән син кафирлеккә төшәсең, аларга ышанып. Бер сихерченең сихерен икенче сихерче битерә алмый. Алар икесе дә әйткәнебезчә бер якта эшлиләр алар. Алар, мәсәлән, берсе икенчесенең вакытлыча гына битереп торырга мөмкин сихерен, ана соң яңадан кайта. Аларның максат икесенеке дә бер. Шуңа күрә, әгәр син бу сихердән сихер белән файда алсаң да, син барыбер кафирлеккә төшкән булып торасың. Шуңа күрә сихерне бозымны син бары тик дин юлы белән генә хәл итәргә кирәк. Аннан соң, әгәр дә син багучыга барасың икән, бу сихер кемнән икәнен белергә. Моның дөресен генә әйткәндә, кемнән икәнен белүе әллә ни мөһим дә түгел. Безгә бит дәваланырга кирәк. Мәсәлән, кеше авыру йөрткән, грипп. Ул аны кая йөрткән? Бу мөһимме? Мөһим гриппны дәваларга. Кая йөрткәне хәзер мөһим түгел инде. Ул каяда йөрергә мөмкин иде аңа. Менә шуңа күрә дә дәвалану мөһим һәм моны булдырмау мөһим. Шуңа күрә дә багучыга барганнан соң кемне эшләгән икәнен сорауның бик әһәмияте юк. Һәм багучы 100% очракта, ким дигәндә 99,9 очракта багучы әйтәчәк нәрсә ди? Синең якын кешең ди. Ул әйтә, ирең, туганың, абыең, әтиең, әниең, дустың, апаң, сеңлең, коллегаң эштәге ди нәрсәгә? Алар белән араны бозсын өчен. Син алардан шикләнеп, араларыгызны бозып, аның белән дуслашмыйча йөрсен өчен эшләнә ул. Багучы шулай дип әйтә. Ул бер вакытта әйтми, әнә фәлән теге чит кеше дип. Ну, чит кеше сихер дә ясамый, инде ансыра дөрес сиңа чит кеше кемгә кирәк инде син. Ләкин әлбәттә менә шушыларны белеп алу дип әйтик инде, бу очракта сихерне битермичә генә түгел, битермәй генә түгел, якыннар белән араны да зәргә мөмкин. Әйтик бит инде бу кеше, күрәзәче сихерчеләр, алар кешене шайтанга якын айта дигәнме? Үзләре никадәр генә эшли, моны бит инде гомер буена юып бетермәслек генә. Бу гынах юылмый. Чөнки сихерчелек белән шөгыльләнү бу кафирлек булып санала. Кем моның белән шөгыльләнә, белеп, аңлап дип әйтик инде, бу кеше диннән чыгып китә. Бу мөселман түгел бу кеше. Мөселман булмый икән, монда гынах турында сүз бармый. Бу кеше инде мәңгелеккә мохта дигән сүз. Монда гынахны юу турында сүз бармый. Аңа гынахны бетерер өчен ислам кабул итеп, дингә кайтып, бу эшеннән ваз кечерергә кирәк. Ягъни ул кеше диннән чыккан була. Шунысын да әйтергә кирәк, сихер белән шөгыльләнүче кешеләр, алар үзләре белергә мөмкин, сихер белән шөгыльләнгәннәрен, белмәскә мөмкин. Шайтан белән турыдан-туры элемтәгә чыгып, теге контракт төзүчеләре бик сирәк. Гадәттә алар ниндидер тавышлар ишетәләр. Кай вакытта бу тавышларны миңа Алла әйтә дип тә алар бутыйлар алар. Аңламыйлар үзләре дә. Нәрсәдер күрә башлыйлар алар. Менә Аллаһ Тәгалә миңа моны күрсәтә дип әйтергә мөмкиннәр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, сез күргән бөтен теге мөгъҗизалар ул ди Алладан булмаска мөмкин ди. Ягъни әгәр дә күрсәгез ди, чатырган кешеләрне, судан барган кешеләрне дә ашыкмагыз ди, ул кешеләрне теге әүлия дип анда ниндидер мөгъҗиза дип атарга ди. Карагыз ул кешеләрнең гамәлләренә ди. Әгәр дә ул кеше намаз укымый икән, диндә түгел икән, димәк бу шайтан галәмәте булырга мөмкин. Шайтан ярдәме кешеләрне шушы кешеләргә җәлеп итәр өчен.
Менә шуның көчендә инде алар үзләре дә белмәскә мөмкин кайчагында үзләренең шайтанга эшләгәннәрен. Шуңа күрә белем кирәк, гыйлем кирәк бу очракта. Һәм сихердәгә өйрәнеп була. Мәсәлән, әйтәләр, мин потомственный диләр. Теге нәселдән килә безнең анда шушы имчелек, томчылык диләр. Өйрәнергә була, нәселдән килү мәҗбүри түгел. Бу очракта син дә, мин дә өйрәнә алабыз аны. Моның өчен нәрсә кирәк? Җаныңны шайтанга сатырга кирәк. Һәм шайтан сиңа күпмегә сатсаң син җаныңны, ничек тирәнгәрәк китсәң, шуның кадәр күбрәк сиңа шайтан ярдәм итәргә мөмкин. Һәм инде син дә күрә башлыйсың, син дә дәвалый башлыйсың, ләкин син үзеңдә көферлеккә төшәсең һәм кешеләрне дә адаштырган булып саналасың бу очракта. Әле бит әйттек, мәчетләргә килеп эшкәртергә була дидек, әйме? Дугалар булышмаган очраклар бармы? Бар. Дыгалар булышмаган очраклар бар, бу кайсы очракта? Кеше үзе ышанмаса. Әгәр дә кеше үзе ышанмый икән, үзе дингә аны мәсәлән эшкәртергә, нитәргә мәсәлән истерәп килгәннәр икән анда дип әйтгәндә булышмаска мөмкин. Чөнки бу очракта кешенең бит эшкәртелгән кешенең дип әйтгәндә иманлы булуы да шарт. Аллага ышанган булуы шарт. Кай вакытта менә кешеләр киләләр эшкәртергә мәчеткә. Мин эшкәрегез әле диләр. Син әйтәсең, ярар, мин сине эшкәрәм, ләкин бит син бер атнанан тагын киләсең. Нишләп ди? Чөнки син яулык бәйләп йөрмисең. Бер атнанан сиңа тагын күз тия. Син хәрәм ашыйсың, сиңа тагын шайтан керә, зыян килә. Син намаз укымыйсың, син Аллаһ Тәгалә сакламый шайтаннан, нидән. Яклар алдыннан дога укып ятмыйсың син. Тагын шайтан кагыла сиңа. Син бит инде хәзер теге сетевой маркетинг шикелле инде бу. Бер туктамый син миңа бәйле буласың. Атнага бер тапкыр, айга бер тапкыр гел йөгереп торасың, килеп торасың минем яныма. Шуңа әйләнә бу. Шуңа күрә кай вакытта эшкәргәннән соң теге кешеләргә әйтеп тә куясың. Инде үзегез әгәр дә менә минем киңәшләрне үтәмәсәгез, бүтән килеп йөрмәгез дип әйтеп куясың кайчагында. Сезгә еш киләләр. Мин үзем еш эшкәрмим болай. Менә шушыларны күргәннән соң инде дөресен әйткәндә алынып теге эшкәрәсе дә килми. Аннан соң эшкәргән кешенең үзенә дә зыян килә. Мәсәлән, әгәр дә син шайтаннар белән эшләсәң, кешедән шайтан чыгарсаң дип әйтгәндә, я булмаса бызымнарны, сихерләрне эшкәрә торган булсаң, бу очракта шайтаннар синнән үч алырга мөмкин. Алар сиңа каршы ниндидер хәйлә кырырга мөмкин. Башка шайтаннар белән элемтәгә кереп, сиңа зыян китерү юлларын табырга мөмкиннәр. Шуңа күрә кеше эшкәргән кеше ул инде үзен шушы юлда корбан итәргә әзер булырга тиеш. Гадәттә бу олы кешеләр була, яшь кешеләр булмый. Ул кешеләр еш авырыйлар, еш хәлсез булалар алар үзләре дә мондый чиракта. Шуңа мондый кешеләр кирәк. Мондый кешеләр бик кирәк. Ләкин мәсәлән шәхсән мин үзем әле алай буларга теге әзер түгел дип әйтәсем килә инде. Балаларны мәсәлән эшкәреп алырга булса, анда күз тигәннән әйткәннән ансы инде аның мөмкин. Ләкин менә теге зур сихерләр булса, я булмаса шайтаннар белән кеше саташкан булса, бу очракта инде аның махсус кешеләре бар Казанда, мин шуларга җибәрәм. Сихер салган әйтәләр бит инде бумеранг законы бар диләр. Кемдер сихер сала да, шушы бузыклык аңа кирәдән кайтамы? Үзен. Сихерләгән кешенең үзенә шул ук сихерлек әйләнеп кайтмаска да мөмкин, ләкин башкасы кайтырга мөмкин. Мәсәлән, бар сихерләгән очракта бар ике кеше. Сихерче, сихерләүче бар, бу әйттек, бу кафир бәндә инде. Бу кеше гадәттә нәселсез була ул, бәхетсез була гадәттә. Ул үзе дә хәсрәттә, авырлыкта үлә андый кеше. Ул бәхет күрмәй, сихерче кеше. Ләкин бар сихерчегә заказ биргән кеше. Мәсәлән, сихерче бит үзе бөтен кешегә сихер кылып утырмый. Килә дә бер кеше әйтә, менә миңа теге кешегә сихер кылырга кирәк ди. Бу да шушы сихерче хәленә төшә. Ахыр чиктә. Шушы сихер аның үзенә кайтырга мөмкин. Мөмкин башка зыян килергә. Ул үзенең нәтиҗәсенә барбер ирешмәячәк, теләгән нәтиҗәсенә, бәхет күрмәячәк ул. Шундый мисал, мәсәлән, кызлар егетләрне караталар сихер белән. Сихерлиләр ашаталар, эшертәләр егеткә. Егет шушы кыз янына килә, аның белән була. Ләкин алар гел кычкырышалар. Бу егет әллә ничә тапкыр чыгып китә идән. Төн уртасында чыгып китә. Аннан кире кайта. Җылый. Ни теге кыз бәхетле түгел, ни бу егет бәхетле түгел.
Егет әйтә, мин синнән китер идем, китә алмыйм ди. Мин сине яратмыйм да ди. Ләкин аерыла да алмыйм мин синнән ди. Ягъни бу кеше азаплана. Шуңа иттереп, сихерләгән очракта барыбер син үзеңнең нәтиҗәңгә ирешә алмыйсың. Һәм син барыбер үзең дә бәхетсез буласың. Шуңа күрә ким дигәндә башка ысул белән ул зыяны сиңа аны кайтачак. Сихергә заказ биргән кешенең дип әйтик инде. Шуңа күрә аның әйтәм бит, нәтиҗә бирми ул, бернинди файда бирми. Ул теге тыштан күренеп торса да, җиңел генә хәл итәм проблеманы дип, чынлыкта проблема хәл ителми. Менә бер танышларның машинасын урладылар. Алар бардылар багучыга. Багучы әйтте: "Машинагыз сезнең Казанда йөри, барсы да әйбәт ди. Нәрсә? Хәзер мин куанырга тиешме инде минем машина Казанда йөри дигәнгә? Миңа бит машинаны алып табырга кирәк, шулай бит. Миңа әйтсен, ул шунда барып ал, машина шунда тора ди инде. Ул бит аны әйтми, машинагыз Казанда ди, тегеләй булай ди. Бу әйтә, акча түләп чыгып китәләр, мин информация, мәгълүмат алдым дип, ләкин бу мәгълүмат сиңа файдасыз. Шуңа күрә гадәттә файда бирми бу әйберләрнең берсе дә. Шуңа күрә алар үзләре бәхетсез булалар. Сихер нәселдән нәселгә күчә аламы икән? Сихер нәселдән нәселгә күчә. Ләкин бу чиракта сихер дә түгел, сихернең зыяны күчә. 7 буынга кадәр барырга мөмкин ул. Мөмкин. Шуңа күрә аның зыяны бар. Нәселдән нәселгә күчә, ниндидер, мәсәлән, синең бабаларыңның кылган бер гынахы ниндидер. Кешенең рәнҗеше дә мәсәлән анда. Һәм башка шундай әйберләр. Шуңа күрә буларны инде сак булырга кирәк. Чыннан да мондай әйберләр белән зыяны төшәргә мөмкин балаларга да, аларның балаларына да. Рәнҗеш дигәннән кеше бит төрле кешеләр бар. Кемдер инде коркый, бу инде гына корган кешенең үзенә булаймы? Кемдер мәсәлән ана кеше баласының берәр нинди эшләгән эшенә түзә алмыйча еларга мөмкин. Һәм үзе теләмәстән ананың күз яше балага төшәргә мөмкин, рәнҗергә мөмкин. Бу очракта ничегрәк килеп чыга? Монда ананың гаебе бармы? Теләми бит аны. Рәнҗеш дип әйтик инде, бу менә кешегә килә торган икенче бер зыян. Монсы теге күз тиюдә түгел, хәсәтлек тә, көнчелек тә түгел инде. Ул төшә. Ләкин ул күбрәк бәйле дуга белән. Шушы рәнҗеш дип әйтик. Кешенең рәнҗиде кешегә, рәнҗи нәрсәгә? Нахакка зыян күргәндә кеше рәнҗи. Әгәр дә ул тик торганда сәбәпсез рәнҗесә, ул рәнҗеш түгел ул. Бу кеше авыру. Әгәр дә инде чыннан да аны бу кешене рәнҗиттеләр, мазлум булды ул, һәм ул әлбәттә инде күңеленнән дуга кыла. Я булмаса теле белән дуга кыла. Менә бу очракта инде рәнҗеш төшә. Ата-ананың дугасы балага төшә дибез, кабул була дибез. Шуңа күрә ата-ана ничек кенә баласы аңа авырлык китерсә дә, начар сүзләр белән сөкмәскә тырышырга кирәк. Киресенчә яхшы сүзләр белән дуга кылырга кирәк. Баланың үзгәрү мөмкинчелеге бар, булай әйткәндә. Ләкин әгәр дә инде рәнҗесәң балаңа, начар сүз белән дуга кылсаң, бу балаңа синең дугаң шундук төшә һәм балаң зыян күрәчәк. Инде ул тәүбә итеп гафу сорап килгән очракта да килгән зыян калырга мөмкин. Шушы балаң өстендә. Шуңа күрә бик сак булырга кирәк әти-әниләргә, балалары рәнҗеткән, өпкәләткән очракта да. Һәм бик сак булырга кирәк балаларга да, әти-әниләрен өпкәләткән, рәнҗеткән очракта тормышлары бозылырга мөмкин. Бик озакка, үзләренеке генә түгел, балаларныкы да бозылырга мөмкин. Әти-әнинең ризалыгы бик мөһим. Күз тию турында шулай ук инде күзне бер кешедә күзем күзенчә әйтмәй бит инде. Бу ялгыш кына теге субханалла машалла дип әйтмичә генә карый да күз тиеп китә. Менә бу күз тидергән кешегә гөнаһсы буламы? Ул бит аны теләмәде. Күз тидергән кешегә гөнаһ булмый. Ләкин күзе каты булган кешеләр үзләре моны белергә тиеш, күз тидергәннәрен. Һәм кешенең әйберләре белән сакланудан алар шуңа күрә сак булырга тиеш. Мәсәлән, яңа бала туганда. Кеше белә икән, үзенең күзе каты икәнен, күзе каты диләр андый кешене. Карамасын ул балага. Бар андый кешеләр минем үземнең дә булганым бар, исемнәр кушканда арадан бер кеше әйтеп куя: "Ой, минем күзем каты, күрсәтмәгез миңа" ди. Карамыйм ди. Мен үзе белеп тора ул аны. Менә шуңа күрә үзе белеп ул кеше инде тегендә монда күз чиреп йөрмәсә әйбәт булыр иде. Әгәр дә ул үзе белсә. Күз тидергән кеше шулай ук менә бу дини алымны үзенә өйрәнсен. Субханалла, машалла, ла хаула ва ла куввата илля биллах дигән сүзләрне белеп, гел әйтеп торса, зыяны тими башлый анасың, Алла бирсә. Ләкин бик каты күз тигән очракта мөмкин шушы күз тидергән кеше тәһарәт ала. Шул су белән анасын юалар, кем күз тигән шуны. Менә ул файдасын китерә андый очракта инде. Әгәр дә беләләр икән кем күз тидергәнен инде, менә шулай эшләп дәваларга мөмкин.
әйтик, кеше үзендә күз дигәнен, яисә сихерләгәннәрен белеп алды. Менә беренче эш итеп яшәргә, ул хәзрәткә чыгып чабыргамы, эшкәрүчегә чыгып китергәме? Әйе, эшкәрүче хәзрәт шул алар бер кешеләр инде, дин белән эшләүчеләр дип әйтик, Коръән аятлары белән, дугалар белән эшләүчеләр, дин кушкан ысуллар белән эшләүчеләр дип әйтик. Әйе, аларга барырга кирәк иң беренче чиратта. Чөнки дини ысулдан башка бер нәрсә ярдәм итми. Монда инде хәзер кемдер әйтергә мөмкин. Ул хәзрәт, шуңа күрә ул үзенә кеше чакырып утыра дип инде теге. Грубы теге торфа гына әйткәндә, клиентларны үзләренә тарталар инде булар дип. Юк, эш монда клиентлыкта түгел. Хәзрәткә әгәр дә эшкәрүчеләр теге килмәсәләр, хәзрәткә әйбәтрәк. Рәхәтрәк аңа. Ул авырулар белән, ул сихерләнгән кешеләр белән, башлары киткән кешеләр белән, монда акырып елап утырган кешеләр белән беркемнең эшлисе килми. Монда сүз бара тик аларга ярдәм итү турында. Һәм әлбәттә эшкәргән өчен анда сиңа кеше акча тотып килми, менә рәхмәт ярдәм иттегез дип. Кай вакытта әлбәттә эшкәргән хәзрәт тә ул теге акча сорамый инде ул. Миңа бу бирегез дип. Ләкин шунысы да сәер. Кеше дә эшкәргәннән соң, ярдәм алганнан соң акча бирергә ашыкмый ул, садака бирергә. Мин хәзрәткә сорап әйтүем түгел, дөрес аңлагыз. Кай вакытта менә кеше бит бер аяк авыртан, табибка бара ул. Мәсәлән, табибка керер өчен түлисең 1000 ярым караган өчен генә. Аннан соң түлисең үзи өчен. Аннан соң түлисең тегесе монсы өчен. Операция өчен түлисең. Аннан соң дары аласың, аны дәваларга шулай бит бик күп акча китә. Кай чакта авырткан җиреңне хәзрәт эшкәреп җибәрсә, сен аңа 50 сум бирәсең дә, Аллага шөкер, менә садаканың әзе күп юаның дип китеп барасың. Шулай бит. Монда бу кешеләрнең мөнәсәбәте дә шундан күренә дип әйтик инде. Аларның рәхмәтлелеге. Тагын бер тапкыр әйтәм. Бу акча сорау түгел, бу монда эш ында түгел. Хәзрәт кешегә, эшкәрүчегә мондый кешеләр кимерәк булган сайын әйбәтрәк. Хәзрәткә күңеллерәк никахта утыру, исем кушу, шулай бит инде дәрес бирү, аңа күңеллерәк, адекват кешеләр белән утыру аңа күңеллерәк. Тегеләр белән утыруга караганда. Кай вакытта эшкәрәләр, Коръән укыйлар 2 сәгать буе, 4-5 сәгать буе укыйлар, бер туктамый, мәсәлән, җинләнгән кешеләр белән. Ул укыган кешегә әллә ул 4-5 сәгать бер урында утыру күңеллеме? Беркем утыра алмый 4-5 сәгать бер урында. Телевизор алдында утырып булмый. Ара башлыйсың, торып йөреп киләсең. Менә шуңа күрә дә аның эшендә түгел. Эш монда кай вакытта кешенең үзенең дә рәхмәтле булуында, шуның турында сүз бара. Ул үзе дә рәхмәтлеме, юкмы, һәм ул үзенең рәхмәтен ничек күрсәтә? Шуннан да тора шунда әйберләр. Кай вакытта теге әйтәм бит, рәхмәтле булуга керә шулай ук хәзрәтнең киңәшен тотуда. Инде син хәзер туры юлга бастың икән, инде хәзер дөрес итеп яшә. Менә бер егет бар иде шулай, онкология белән ята иде ул. Аны больницадан кайтарып җибәргәннәр иенә. Аңа әйткәннәр, бар иенгә кайт, син үләсең дигәннәр. Монда үлмә, өйдә үл дигәннәр инде. Бу егеткә 30-нчы генә яши иде әле. Бу инде әйтте, әйдә эшкәрегез, мине дә дин белән генә булышырга мөмкин. Хатыны инде безнең диндә түгел иде, ислам кабул итеп никахлар укытты, балаларына исемнәр куштырды, үзе инде намазга өйрәнде. Эшкәрегә хәзрәт чакырды хәзер. Моның янына хәзрәт килде, 7 тапкыр, 7 көн анда 7 ясиннәр әйтеп эшкәрде, нитте инде. Бу кеше терелеп чыкты. Аякка басты бу. Үлегез дип әйткәннәр иде. Бу кеше аякка басты. Метастазлар туктады, исән сау җири, хәзер эшли, ләкин нишли? Эчә, тарта, намазын укымый, лекеге тормышына кире кайтты. Ягъни, менә шунысы да бар бит әле. Монда хәзрәт булышмый, монда булыша Аллаһы Тәгалә. Һәм инде бу кеше хәзер тагын авырып китеп теге хәзрәткә барса, булышмаска да мөмкин. Рәхмәтле булу дигән нәрсә бар. Аллаһга беренче чиратта. Һәм тагын бер очрак. Бер кыз аварияга эләккән иде. 1 ай яткан комада. Әйттеләр, хәзрәт килеп укып ал әле ди. Килдем, укыдым да инде шул көнне күзенә чыккан бу кыз. Бу әтиәниләр өчен инде көтелмәгән шатлык. Кара әле, менә бит дин теге ничек хугач булышты ди. Икенче көндә киләләр хәзрәт, инде хәзер өметләнәләр. Хәзер хәзрәт килеп укыган сайын хәле яхшырыр да аякка басыр диләр. Килдем икенче көндә дә әтисе әйтә. Германиядән дару кайтарткан идек ди. Яхшы дару менә шул булышты ди. Алла булышты дими? Коръән булышты дими? Шушы дару булышты ди. Мин шуннан аңлап алдым. Әйтәм, инде хәзер безнең эшкәрүләребез булышмас. Чөнки Аллага рәхмәт итәсе урынга алар инде даруга рәхмәт итә башладылар. Чыннан да
күпме генә инде эшкерсәк тә бүтән алга китеш булмады, ул кыз да үлеп китте. Күп генә ятканнан соң инде үлеп китте. Менә шуңа күрә Аллага рәхмәт әйтергә, рәхмәтле була белергә кирәк. Һәм рәхмәтле булуга керә ул теге садака бирү генә түгел, ә инде киңәш тотуда, Аллаһ Тәгаләнең әйткәннәре белән яшәүдә. Абыстайларга бар да әриме? Абыстайларга абыстайлар барырга мөмкин. Хатын-кыз хатын-кызга йөрергә мөмкин инде. Абыстайлар да тегердә чын абыстай, чыннан да динле, яулыклы дип әйтгәндә икән, барырга мөмкин. Ирләр дә барырга мөмкин, әгәр дә кагылуларны әйтүләр булмаса, кайбер бит абыстайлар карап кына әйтәләр. Энем синең белән шул нәрсә булган икән, менә син шулай дип әйтергә мөмкиндер. Андый кешеләр бар. Аннан соң менә шундый эшкерүчләр арасында әүлия дигән затлар бар. Алар теге без күрмәгән әйберне күреп, сизеп белеп торалар инде. Әгәр дә эшкерүче кеше шундый әүлия дә булса, бу инде сиңа бик тә русча әйтсәк повезло. Син аттың бу очракта. Чөнки ул кеше сиңа бик тиз арада һәм инде дөрес итеп ярдәм күрсәтергә мөмкин. Ләкин андый кешеләр әлбәттә бик күп түгел. Аннан соң социаль челтәрләрдә бер кызык видео таралган заманында Тәлгать Таҗетдин Уфа телеканалында эшкереп йөри. Ул инде су алып, тапшыруларга зәвет булсын, рейтингларга зәвет булсын дип теләкләр теләде эшкерә инде. Моны беренчедән теге җәмәгатьчелек аңлап бетермәде, теге ислам динендә алай су сибеп йөрү күргән юк диләр инде кайберләре һәм гомумән телеканалны мәсәлән ул кеше түгел, җансыз әйберне эшкереп була микән? Бу телеканалны эшкермәй, бу урынны эшкерә инде. Шушында эшләгән урынны дип әйтик. Бу урын, биналар бәләкәтле булсын дип ул шулай иттереп аны йөрү максаты. Ләкин анда гаҗәпләндергән әйбер шушы эшне эшләүнең ысулы дип әйтик. Ул бит инде чашка белән, теге чәй белән шулай иттереп христианнарга ошатып эшләде ул аны. Ләкин шәригать ягыннан караганда эшкерелгән суны мәсәлән сибү ул шулай ук файдалы. Без моны теге начар ширк дип, кафирлек дип әйтә алмыйбыз. Иллә мәгәр әлбәттә менә христианнарга ошау булганга күрә инде кешеләрнең бераз ризасызлык уянды дип әйтик. Һәм күп кешенең аңламавы бу моның нәрсә икәнен. Бит күп кеше аңламый нәрсә эшләгәнен дип әйтик. Менә кай вакытта әүлияләр бар шундый. Алар да аңлашылмаган әйбер эшләп куялар. Син әйтәсең, бу яки юләр дисләр инде, я ышкынган тегесе монсы дип. Әмма чынлыкта син аңламасаң да ул дөрес эш булырга мөмкин. Шәригый яктан инде. Шуңа күрә ансы да бар аның. Монда миңа калса менә шушы аңлашылмаучылык аркасында гына килеп чыккан әйбер бу очракта. Аның эшлә бер нинди гаеп тә юк. Юк, монда теге бит без аны теге кафирлек дип анда я булмаса, шундый нәрсә дип әйтә алмыйбыз. Аңлашылмаучылык кына дип әйтергә мөмкин. Инде табиблар да әйтә бит, ниндидер шир белән авыртканчы, аны профилактикаласаң күпкә җайлырак диләр. Монда да менә күз тимәсен өчен, кеше сиңа сихер салмасын өчен бер инде кагыйдәләр бармы? Профилактика һәр вакыт әйбәтрәк. Монда инде шик юк. Иң беренче профилактика иманлы булу, Аллаһы Тәгаләнең кушкан бөтен әйберләрен үтәп бару. Әгәр син буларны үтәп бармасаң, бу монда профилактика турында сүз бармый. Шулай ук һәр бер очракта да үзенең дәгалары була. Була дәгалар игә кергәндә, бәдәрефкә кергәндә, мунчага кергәндә, йокларга ятканда, хатының белән якынлык кылганда да. Бөтен нәрсәдә дә бар дәгалар. Үзенең дәгалары бар. Һәм күбесе шушы дәгалар бәйле шайтаннан саклану белән. Аллаһы Тәгаләдән файда сорау белән һәм шушы әйбернең зыяныннан саклауны сорау белән бәйле бу дәгалар күбесе. Шуңа күрә әлбәттә бу дәгаларны кулланып йөрсәң, инде сихер яки бозым яки башка шундый нәрсә инде күп очракта эләкмәскә мөмкин. Күп очракта дим, чөнки 100% бер гарантия юк. Аллаһы Тәгалә ризалыгы белән бөтен әйбер эшләнә. Мәсәлән, сихер да зыян китерә ди, Коръән Кәримдә әйтә, Аллаһның ризалыгы белән, Аллаһның кушуы белән дип әйтә инде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә дә сихерләккән. Ул бит инде пәйгамбәр, иң яхшы кеше. Ләкин аңа сихерләккән дәгаларын укып йөрмәгәнгә түгел, ә сихернең безгә бар икәнен күрсәтер өчен. Сихернең бар икәнен һәм сихерне ничек дәваларга кирәк икәнен күрсәтер өчен аңа сихерләккән. Аңа ләккән сихер ул теге безнеке кебек үлеп ята торган түгел ул. Ул гысел алдым микән, юк микән дип оныта торган булган. Шуны оныткачты, оныта торган булгач, ул шикләнгән, миндә бер нәрсә юк микән дип. Һәм Аллаһ Тәгаләдән сорый, Аллаһ Тәгалә күрсәтә, сихер бар икәнен анда. Менә шулай итеп, Аллаһ Тәгаләдән сорап, Аллаһ Тәгаләгә дуа кылып, инанып, иман китереп, дәгаларны кылып йөрсәң,
Бу инде профилактика шушы була. Әмма кирәк чакта гына искә төшерсәң, Аллаһның кушканнарын үтәмәсәң, харам ашасаң, харам җирләрдә йөрсәң, кирәкмәгән кешеләр белән булсаң дип әйтик инде, бу очракта инде гарантия юк. Сихрдән саклый торган доганы юктан. Беләсезме? Монда сихрдән саклауның иң яхшы бер дога бар. Бу очракта ул укыла: "А'узу би калиматиллахи таммати мин кулли шайтанин ва хамматин ва мин кулли айнин ламматин." Бу сихрдән дә саклый һәм күз тиюдән дә саклый. Шулай ук тагын бер дога бар: "А'узу би калиматиллахи таммати мин гадабихи ва гыйқабихи ва шарри гибадихи ва мин хамазати шаятини ва ай яхдурун." Мосы икенче дога, мосы инде шайтан зыянынан һәм сихрдән укыла торган. Файдасы икесенеке дә буларның бар. Берсе күбрәк күз тигәндә, берсе инде менә сихрләр килгәндә. Шундай очрак булды. Әнәкәш әйтә, әнәкәш шалтыратты бер туган. Кыз ди, ул еракта тора инде бездән, шәһәрнең икенче ягында. Кыз ди, йокламый ди. Күзе шар кебек ачык ди, йоклый алмый ди, әллә нәрсә сөйли ди. Монда барып бәрелә, монда барып бәрелә, төн уртасы ди, нәрсә булды икән ди. Я күз тигән, я бер нәрсә булган ди. Мин ди белмим ди. Нәрсә әйтергә дә ди, шулай итеп, бер нәрсә эшләргә әйтәле, нишләп була ди. Иракта нәрсә эшләп булсын шулай бит. Инде мин әйтәм, менә шушы беренче әле әйткән доганы язып җибәрдем дә, шуны 3 тапкыр укыйм, әйтәм, өстенә ир. Шуны шулай итеп эшләп кара. 3 тапкыр укыды, өстенә ирдем ди. 5 минут үтте микән ди, күзләрен йомып, йоклап китте ди, җирәп ди. Ягъни инанып укысаң, менә шушы догалар ярдәм итәчәк. Догаларның күп белү шарт түгел. Догаларны анда иртәдән кичкә кадәр уку шарт түгел. Догаларның шарты ихласлылык. Син аны әз белсәң дә, кыскагылар гына булса да, ләкин син аны ихлас күңелдән кулланып йөр. Аллаһ Тәгалә белән элемтәне югалтма. Шунысы бик мөһим. Шу ихласлык булганда, аның инде догаларның ярдәме бик күп була.